Вокаль яктан Розиля Байкова бизи. Һәм инде бүгенге безнең кунагыбыз, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, үзенең күңел җылысы, моңлы тавышы һәм күңел түреннән чыккан иҗады белән меңнәрчә тамашачының мәхәббәтен казанган үзенчәлекле шәхес. Ул да булса безнең сөйкемле, сөекле Шибәрханыбыз. Үзе гармонда уйнап, үзе җырлаучы Миңнур Бахтина. Хәерле кичләр, Миңнур ханым. Хәерле кич барыгызга. Ничекләр килеп җиттегез, исән саусыз? Аллага шөкер. Әйе. Туган як, туган төбәк, бу сүзләр һәркем өчен зур әһәмияткә ия булдыру. Кем генә үзенең туган авылын сагынмый да, кем генә яратмый. Кешенең балачак хатирәләре дә, нәсел җипләре дә, ата-бабаларының тарихы да газиз, теле дә аңа бәйле бит. Шулаймы? Шулай. Бар нәрсәдә менә туган яклардан киләм. Сез кайсы яклардан? Үзегез белән таныштырып китегез әле. Томоса менән Дәүләкән районы Хөсәйен авылына. Әйе. 17 яшькә хәтлек. Авылда булдык инде укыным. Нәрсә инде ише каласына. Ултырдым. Әйе. Ише каласында мен эшләп бүгенге көндә инде мин хаклы ялда. Туган якларга килгәндә тагы да менә шушы моңга тартылу, гармон моңнарына тартылу ул каян килә? Гомумән беренче тапкыр кулыгызга сез ничә яшьтә ул гармонны алдыгыз? Һәм ул бармын әле исәнме, юкмы, хәтерегездәме менә шулар? Ничә яшьтә икәнен бик әйтә алмыйм дөрес кенә. Бик бәләкәй инем. Ниндидер иске генә гармон бар иде өйдә. Шуны алып иң беренче булды теге в траве сидел кузнечик дигән. Җырны. Әйе. Шуны өйрәнә башланым бер бармак белән төртеп. Шуннан инде яшь гомергә күстем. Яшь гомерне өйрәнә. Җиттирәк җырларга. Кемнең гармоны булгандыр? Сөнки инәем ягынан, инәемнең бер туган агасы йырлап уйный торган мәрхүм. Шуннан атайым ягынан тоже. Атайым ягынан бер туган кустаһы уйный ине гармонда. Йырлау ягына килгәндә инде инәем мәрхүмә бик матур йырлый. Менә бит моңга каян килгән, әйме? Нәсел җипләре кая сузыла. Ничә яшь иде менә шул вакытта сезгә? 5 яшьме, 6 яшьме гармонны алып менә траве сидел кузнечикны. 5-6 гына булмагандыр. Бер 3-4 классларда укыган булганмындыр. 10-12 яшь әйме? Әйе. Ничектер кызыксынып киткәнемне бик хәтерләмәйм дә. Шуннан инде Мәктәптә укыганда уйныйдырыгызмы? Мәктәптә укыганда Уйнаталар иде. юк. Тәнәфесләрдә. Юк, андай булмады. Өйдә генә сез ачып кына. Безнең авылда 4 класслык кына булды бит мәктәп. Шуннан туры килде Яңа Ембек авылында. Мәктәптә укырга 5нче класстан башлап 10га хәтлек анда инде интернатта яттым. Шул интернатта инде Таптадырыгыз гармонны. Әйе. Дөресен әйткәндә. Күрше авыл егетләре тоже интернатта ятарга килделәр. Шунда торып укырга алар баян гармон күтәреп килделәр. Менә шунда бөтенләй нык кызыксынып киттем инде. Алар өйрәтте дип әйтергә дөресрәк тә булыр. Нык кызыксындырдылар алар. Менә шуннан китте инде. Шуннан Өфөгә киткәс инде Киташып дигән бар инде бит инде. Әйе. Кичкә күңел ачу, әйме? Әйе. Вакытлары. Анда бит инде. Кичкәне бөтен яшьләр җыелышканнар, җырлаганнар, биегәннәр гармонга. Әйе, мин Тыңлаучыларыбызга аңлатыйм. шунда бейтәйм яшьләрдә инде. Шунда таныштык, күпләре менән инде бергә берничә ел өлгердек. Минем 20 яшемне дә үткәрергә өлгердек. Шул 20 яшемә инде миңа яшел чайка гармонын бүләк иттеләр. Менә шул гармонны инде хәзер 40 елдан ашу бүгенге көндә лә хаклап киләм. Исән, ул гармон. Уйнап та алам кайвакыт инде төзәтеп алырга туры килде. Монсы нинди гармон менә сезнең? Был инде Бүләк. Бу иптәшемнең бүләге. Эштән киткәс инде хаклы ялга иптәшем әйтте инде.
valla ben bayanlayım ne bile gitti. Hayır. Kibitten değil mi? İyi. Hı hı. Ne bik ne eybet garman bu. Hayır. Ne güzel, o güzel şu garmon kızını kolu kızlar. Şimdi tuğan yaklarga kaytıp eğlendi geleyim ben. Motorcularına. Garmanın bulmayan vakitte ineyim, odayım bigerek nisik ettiler hele. Pirisi ettiler ki bugün de. Bu da koykanda odayım gitme sumaksa veremeyim. Ne kadın
гармоналар эле. Үзебез алып берелмедик дегенлерdir. Шуңа Әйе. киеленгәннәрдер. Жетмеш бул вакытта Беларусь гармоны 70 сум тора ине. Болмады. Әйе. Үләр үйтедиләр. Әйе. Мин әйтәм ярар моны миңа Сезгә шуның кирәк. өчен яшьләр бүләк иттеләр. Менә Чайка гармонын. Әйе. Рәхмәт Әйе. Афарин. Алар турында истәлек миңа мәңгелеккә. Әйе. Тагы да кемнәрнең җырларын яратып тыңлыйсыз? Яратып башкарасыз? Ой, ней, Хания Фәрхине бик яратам. Мгм. Йырларында бик уйнарга тырышам. Уйнайым да аның үлмәс йырлары бигрәк күңел янына ята. Яратам бигрәк. Әлфия Бузалова, Зифан агайның йырларын, Ризван Хәкимовны да яратам. Бик күп яратучылар инде. Күп бит яшьләр дә бик матур йырлайлар хәзер. Бигрәк. Балалар ничек карыйлар сезнең гармонда уйнаганга? Балалар, оныклар ничек карый? Янсәрләрегез. Бик исләр китмәй инде дигәндәй. Әйе. Әйе, уйнасын диләрме? Күңеле булсын диләрме? Балалар инде аларның бит икенче кызлары үзләренең битен. Үзләренең кызыксыну. Әйе. Шулайрак инде. Менә оныклар кызыксынмыймы? Юк шул. Нәни, оласай безне дә өйрәтәләр димиләрме? Юкмы, кызыксынмыйлар? Юк, анда юк инде яшьләрдә юктыр инде ул. Яшьтән бирегә булган музыкаль школага теге бүген аларның үзләренең кызыксынулары инде. Алар гитаралар уйный бит инде менә ул. Бар бит менә гитара уйный бит әле. Гитара алдык, гитаралар уйнап. Тавышлар бар матур, уйный йоклай. Кемгә охшаган картәтәй җырлыймы? Юк. Юкмы? Оласай генә җырлыймы? Әйе. Менә хөрмәтле радио тыңлаучы дусларыбыз, безнең 9 август көнне Чишмә районының Турахан визит үзәгендә гармонлы яшьлегем дигән бәйрәм булачак. Менә шушы халык талантларыннан җыелган, йөрәк сере тапшыруында катнашкан талантлардан гына иң тәмлеләре генә, иң моңлылары гына безнең Турахан визит үзәгендә чыгыш ясаячак. 15 сәгатьтә башлана. Керү бушлай, барыгызны да көтеп калабыз тыңлаучыларыбызны. Сезне дә шунда чакырабыз, Миңнур апа. Рәхәтләнеп, безнең белән бергә булып, безнең белән бергә күңел ачарсыз ярыймы? Рәхмәт. Өчен тәмле тортларыгыз өчен рәхмәт яусын, үзегезнең моңыгыз өчен рәхмәт яусын. Әлдә килгәнсез әле безгә ихлас сөйләшүегез, күңел түреннән чыккан моңлы җырларыгыз, гармон моңы белән бүгенге студиябызны җылытуыгыз өчен зур рәхмәт сүзләре генә белдерәсебез килә. Әйдәгез, сезгә дә сүзне бирегән.